Сәлем, дусларым. Менә ялларыбыз үтеп тә китте. Мин шәһәргә җыенам. Балакаем, хушлашыр вакыт та җитте. Яраткан әби-бабаем көтеп ала шатланып. Киткәндә икесе дә калалар моңсуланып. Әбием, син күңелсезләнмә. Без киләсе ялларда тагын кайтырбыз. Кайтканда тәмле кабартмаларны пешереп куй, яме? Ярар, кыйммәтлем. Бик рәхәтләнеп пешерермен, иншалла. Бабаем, кар керәгәч, минем мускулым ныгыган микән? Тотып кара әле. Сыерчык күкәе кадәр булган бу. Әбием, бабаем, мин сезгә үземнең ясаган рәсемемне калдырам. Менә, монысы минем сездә эчә торган чынаягым. Булары, әбием, син пешергән тәмле кабартмалар. Мине сагынганда алып карарсыз. Бигрәк матур булган, балакаем. Бабайсы, безнең күчтәнәчне дә бирик әле. Менә, монысы үзебезнең сыер сөте. Минем сөтем бик файдалы. Ромай, анда сиңа үсәр өчен кирәкле витаминнар бар. Ул сезгә кибет сөте түгел. Мәүлия, бәлки син безнең белән шәһәргә китәрсең, Үгезнең дә китәсе килмәде. Юк, миңа үземнең сараемда да бик уңайлы. Ромай, сыерыбыз үзебезгә дә бик кирәк. Машинага утыргач, мин өйрәткән дога-ларны укы, яме, балакаем? Әлбәттә, әбием. Дусларым, сау булыгыз.